Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Февральның 1-ші күні нинди вакыйларга бай булды, алга таба карагыз. Шылда грипп белән авыручылар булуы ачыкланган, кайбер класслар карантинга ябылган. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. Шәһәрдәшләр зур автобусларда түләү системасы белән канагать түгел. Билетсыз йөрүчеләргә каршы нинди чаралар күрелә? Күңел радиосы алып баручылары җырлый хәле музыкаль тапшыруында катнашты. Җиңүченең исемен 2 февральдә 20 сәгать 30 минутта ТНВ каналында игълан итәчәкләр. Чаллыда грипп белән авыручылар барлыгы ачыкланган. Кайбер мәктәпләрдә берничә сыйныф карантинга ябылган. Роспотребнадзор идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, республикада кискен сулыш юллары авырулары йоктыручылар саны 18 меңгә якынлаша. Чаллыда да авыручылар саны эпидемия чигеннән узып китә. Барлык медицина учрежденияләре, мәктәп һәм балалар бакчалары карантин режимында эшли. Теманы Лейсан Ханова дәвам итә. Тәлинкәләрдә суган һәм сарымсак балаларның муеннарында үзенчәлекле амулетлар. Мондый күренешне хәзер һәр мәктәптә күзәтергә була. Бу грипптан һәм ОРВИдан саклануның иң гади усулы. Суган ашыйбыз, 2 уроктан сымында салабыз, и аны иснибез. Үзен суган яратам, сарымсакны яратам. Класста бөтенесе суган ярата. И ап киләде. Көн сайын мониторинг үткәрәбез, авыручылар саны әлегә 6% диделәр безгә 33-нче мәктәптә. Ешрак башлангыч сыйныфларда укучылар авырый. Шулай да урта звеноларга да игътибар бирәләр. Менюда витаминлы салатлар, җиләк-җимеш, файдалы компотлар. В старших классах также ведется профилактика заболеваемости. Здесь нам помогают работники столовой. Они предоставляют нам чеснок, лук. На подоконниках, в тарелочках у нас разложены как раз вот эти наши спасители, которые помогают нам бороться с риском заболеваемости в нашей школе. Авыручы балалар саны 20%-тан артып киткән чиракта белем учакларын карантинга ябарга да мөмкиннәр. Әлегә Чаллыда андый уку йортлары юк. Авыручылар уртача 7% тирәсе. Мәгариф идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, шәһәрдә 2 мәктәптә класслар карантинга ябылган. Балалар инде берничә көн укымый, сүз 11 һәм 6 мәктәпләр турында бара. Карантин режимы мәктәпләрдә генә түгел, барлык медицина учрежденияләрендә дә гамәлдә. Ашыгыч ярдәм күрсәтү бригадалары артырылган, маска режимы кертелгән. Табиб Динар Низамов әйтүенчә, пациентлар саны 2 тапкыр диярлек арткан. Бүгенге көндә безнең больница карантин режимында эшне алып бара. Безнең пациентлар күбесендә мөрәҗәгать итәләр. Температуралары күтәрелә, баш авырту, якты төскә күзнең раздражениесе, бурын тыгылу, әлбәттә тамакның шишүе, тамак авыртулары белән. Чаллыда грипп белән авыруның 5 очрагы теркәлгән, 3 кеше сәламәтләнеп өйләренә чыгарылган, 2се әлегә хастаханәдә, диде безгә Йогышлы авырулар хастаханәсе баш табибы Ришат Нугманов. Табиблар эпидемия чорында сәламәтлеккә аеруча игътибарлы булырга кирәклеген искәртә. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллының сәлемәтлек саклау системасы республикада иң яхшысы дип табылды. Республикада гомер озынлыгы 74,3 ел тәшкил иткән. Россия Федерациясендә 72,7. Чаллы шәһәре үлүчеләр санының түбән дәрәҗәсе буенча уңай яктан билгеләп үтелде. 2018 ел нәтиҗәләре буенча халыкның табигый үсеше 2691 кеше тәшкил итте. Татарстан Республикасы буенча 2021 кеше исәпләнә. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, республика буенча тулайым алганда сәламәтлек саклау министрлыгы алдында эшкә яраклы халыкның үлем дәрәҗәсе кимү бурычы тора. Беренче ишектән керергә, билет алырга, урта ишектән чыгарга. Зур автобусларда хәрәкәт итү тәртибе шундый. Кондукторсыз автобуслар хәрәкәт итә башлаганнан бирле шәһәрдәшләргә моны аңлату өчен линиядә контролерлар да тора башлады. Әмма нәтиҗәләр бик үк уңышлы түгел. Рейд вакытында әлеге шәһәрдәшебезнең хатынын автобустан чыгарып беркетмә төзегәннәр. Бу хәл кәгазьчеләр тукталышында була. Хатын-кыз пединститут тукталышында утырып, ГАЗка кадәр барырга тиеш була. Икенче тукталышка кадәр барып җиткәнче билет алырга өлгермәгән. Сразу же ты являешься зайцем, тебя снимают с маршрута, несмотря на твои планы, и штрафуют тебя, и говорят: не переживайте, все нормально, улыбаются тебе, а потом еще говорят, что моя жена, как прокомментировал вот этот молодой человек, не буду называть его фамилию, что она проехала полгорода у меня без билета.
Biz тукталышта уздырган сораштыруу боюнча шәһәрдәшләрнең күбесе автобустан чыкканда билет алу җайлырак ди. Әмма бер тукталыш дәвамында түләп өлгермәсәң, билетсыз дип саналасың. Күбесе бу хакта белә, моның өчен 300 сум штрафта каралган. Oylarınca bir astronomku barkanlar olarak yerlerdir. Min çıkkanda tüm minasılay umayrak. Çıkkanda tüm, kirkende tüm çıkkanda. Niçin? Bu şulay o dokuyarak biz oradan çıkan bitmeyin. İyi tülep şart gidelim. Электротранспорт белгечләре административ комиссия составында рейдлар уздыруны дәвам итә. Көзен үк алар киләчәктә кисәтү ясау белән шикләнмичә автобустан чыгарып беркетмә төзәячәкбез дип белдергәннәр иде. Димәк, сүзендә торганнар. Зур автобусларда кондуктор тоту кыйммәт, ул йөрү бәясенә дә тәэсир итәр иде. Автобуста еш йөрүчеләргә транспорт карталары сатып алырга тәкъдим итәләр. Җайлы да, арзан да. Аның буенча йөрү бәясе 20 сумга гына төшә. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген Тынычлык проспектында маршрут автобусы катнашында юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Бәхеткә пассажирлар зыян күрмәде. 22нче маршрут буенча йөрүче микроавтобус яңа шәһәргә таба хәрәкәт иткән. Йөртүче сүзләренә караганда, ул руль артында инде 30 ел йөри. Мондый юл транспорт хәрәкәтенә беренче тапкыр таруы. Ират микроавтобус юлына җиңел машина килеп чыкты дип раслый, авария нәтиҗәсендә соңгысының сул ягына зыян килгән. Я ехал по маршруту в сторону Шамиля Усманова, ехал по средней полосе. Этот водитель Хонды справа меня подрезает. Я ударяю его в правый бок. Меня отбросил на разделительную полосу. А в салоне были пассажиры, 3 человека, но они не пострадали, ушли своим ходом. Күңел радиосы алып баручылары Татарстан Яңа Гасыр каналындагы җырлык әле музыкаль тапшыруында катнашты. Алар татар халык заманча җырларны башкарды, уен 3 турда узды. Җиңүчене җыелган баллар саны буенча сайладылар. Күңел радиосы алып баручыларның музыкаль сәләтләре турында киләсе сюжетта. Күңел радиосы алып баручыларының эш көне шулай уза. Алар музыкаль композицияларның тәртибен генә сайлап калмый, һәр җырга да диярлек кушылып җырлый да. Лилия Гатинаның музыкаль белеме бар. Эш урынында үземне иркен хис итәм ди. Мин үзем мәктәптән соң музыка мәктәбендә шулай укыдым. 8-9 ел мин баян классында укыдым. Әлеге дөньяда миңа бик кызык, чөнки әлеге эмоциялар, хишерешләр һәм инде менә концертта караганда да син бөтенесен дә аңлыйсың, чөнки әлеге сферда синең үзеңнең дә булганың бар. Икенче катнашучы Рената Бәшәрованың һөнәри музыкаль белеме юк, әмма Нур яшьләр үзәгендә вокал буенча дәресләр алган. Моңа кадәр җырлык әле тапшыруын телевизордан гына караган. Аның тамашачылар арасында популяр булуын белә. Шуңа бераз дулкынландым ди. Җырлар алдан билгеле түгел иде. Башта бик дулкынландырды. Белербезме, юкмы дип тә курыккан чаклар булды. Ләкин белдек, җырлар популяр җырлар булды. Барыбыз да яратып тыңлый торган, яраткан матур җырлар булды. Шуңа күрә инде бөтен дулкынлану беренче турда юк бетте. Руслан Шәмсетдиновны инде әзер артист дип дә атарга мөмкин. Ул сәнгать көллиятендә вокал бүлегендә укый. Тапшыруга тикшереп сайлап алдылар дип искә ала. Катнашучылар халык җырларын тере музыка кораллары тавышына башкарырга тиеш була. Баянчы Нәҗип абый безне баштан тыңлап алды инде. Тыңлап карады, үзенең теге ничек әйтим, менә булай җырла, тегеләй җырлама, баштан үзенең киңәшләрен бирде, аны җырладык. Үзем әлегә сәнгать көллиятендә укыйм, вокал бүлегендә. Гыйнвар аенда Ирек Зарипов, Сәрия Набиуллина, Зифана Гаева белән бер сәхнәдә чыгыш ясадым Саратовдагы концертлар залында. Җырлык әле тапшыруының 3 катнашучы арасында бер генә җиңүче. Аның исемен 2 февральдә 20:30-да ТНВ каналында чыгачак җырлык әле тапшыруында әйтәчәкләр. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенге гәмнәшләр, мин сезнең белән сау булашам, алдагы елларыгыз файдалы үтсен. Сау булыгыз. Санаторий «Радуга» объявляет суперакцию по программе «Прекрасный возраст». Стоимость путевки всего 1300 рублей в сутки. В программу входят лечение, 5-разовое питание, проживание, концерты, мастер-классы, прогулки по хвойному лесу. Звоните 20 56 26. 2 и 3 февраля в торговом центре «Арзан» обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт.